Иртәнге сәгать 10 Җиңү проспекты базары янындагы тукталыш. Тикшерүчеләр кергән беренче автобуста ук битлексез пассажир ачыклана. Маска одеваем, пожалуйста, маска одеваем. Бу егет контроль ревизия хезмәткәрләре кисәтү ясаганнан соң гына кесәсеннән битлек алып киюне кирәк тапты. А почему не одеваете? Для кого вы держите в кармане? Для него, для меня, для проверяющего. Автобусның алгы өлешендә барган бу кыз да тикшерү булыр дип уйламаган. Маска сейчас посмотрим, ладно? Кайберәүләрнең битлеге бөтенләй юк. Аларга чит кешеләр ярдәм кулы суза. Не первый раз, наверное. Шарф, не красота. Да зачем ей шарф? Казанның контроль ревизия хезмәткәрләре битлексез йөрүчеләргә үзләре штраф сала алмый. Полиция хезмәткәрләре генә бу турыда беркетмә тотарга хокуклы. Под нашим контролем находятся объекты транспортной инфраструктуры. Транспортта біз отына сайын 600 артық тәртип бұзу ұшырағын ашықлыбыз. Автотранспорт предприятиялар ассоциациясы мөрәҗәгате белән бәйле рәвештә без битлек режимын үтәүне контрольдә туны көчәйттек. Мы видим изменения, много сознательных пассажиров. Biz biraz уңай үзгәреш күрәбез. Төрле чикләүләргә аңлап караучы кешеләр саны арта, әмма яшьләрнең һәм өлкән хатын-кызларның кайберләре битлек кияргә теләми, кисәтү ясасаң, бәхәсләшә башлыйлар. Случаются конфликтные ситуации в автобусах. Битлекне дөрес, борынны капларлык итеп кию һәм еш алыштыру организмга вирус үтеп керү куркынычын киметә ди белгечләр. Мен врач кеше буларак инде әлбәттә маскаларны кияргә кирәк дим. Чөнки бу бик мөһим. Менә күрәсезме, бөтенебездә маска кисәк, вакциналарны вакытында ясатсак, хәзер менә мондый ябылышлар, локдауннар булмас иде. Яшьләр үзләрен бик сәламәт итеп уйлыйлар. Аны бит просто так уйлап чыгармаганнар. Ученыйлар. Кеше аңлап бетми бу авыртуның вообще авыртулыгын, больницаларны күрми, информация әз. Күрсәтәләр, ну бик әз. Менә бүген килә, бүген үтә, иртәгә булмый. Шулай дип кеше уйлый. Җәмәгать транспортындагы рейдлар даими булачак. Алар Казаннан тыш республиканың башка шәһәрләрендә һәм районнарында да үтә. Руслан Сундинов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.